Айгиз Баймөхәммәтов. Нахак. Йокының иң татлы мәле. Идел жылы юрганга төренеп, матур төш күреп ята иде. Шул чак тышта берәүнең сызгырганы ишетелде. Күрше тирәдәге этләр өрергә тотынды. Теге кеше тагын сызгырды. Тагын. Башка берәүләргә килгәндер, дип юқарылаш уйлап куйды малай. Тик көтелмәгән кунак китәргә ашыкмый иде. Киресенчә, каты итеп капка шакырга тотынды. Идел теләр-теләмәс кенә торып, тәрәзә читеннән урамга карады. Капка төбендә полиция киемендәге ирне күреп каушап төште. Йөрәге табан астында тибә башлагандай тоелды. Йокының әсәре дә калмады. Идел җәһәт кенә әнисен уятырга тотынды. Теге кеше килгән диде ул пышылдап. Бу шомлы хәбәрдән Нәфисә тиз уянды. Малайының әйткәненә әллә ни ышанып бетмәде. Үзе дә тәрәзәгә үрелде. Әтегир һаман капканы дөбердәтә. Уф, Аллам! Нәфисә авыр итеп көрсенде. Кайдан гына шул бәндәгә юлыктык? Ничек кенә котылырга? Әни, әйдә ишекне ачмыйк, дигән булды Идел. Узак тормас, барбер китер. Шулай әйткән ди. Гаеп бездә булса бер хәл. Ә монда бер гөнаһсызга шулардан качып утырыргамы? Буларның сөйләшүенә Алтынай да уянды. Нигә таң белән йокларга бирмисез дип авызын гына ачкан иде, энесе шунда ук аны туктатты. Бармагы белән ишарәләп кенә шым бул дигәнне аңлатты. Полицейский бигрәк нык эшпәндә булып чыкты. Шакый да шакый. Әни, ачма диде Алтынай калтырап. Мин куркам. Идел исә яшеренеп калырга кирәк дип уйлады. Нәфисәнең башында мең төрле уй кайный иде. Бер катлы балалары кебек яшеренергә теләмәде ул. Алда ниндирәк сөйләшү булачагын күзаллап, ишекне ачырга да ашыкмады. Соңгы көннәрдә алар белән булып үткән хәлләр кинодагы тасма кебек күз алдына килеп басты. Вжт. Машиналар киң юлдан җилдерәгенә. Артларыннан җил генә уйнап кала. Әгәр берәрсе тизлеген киметсә, юл читендә утырганнарның өмет кесәсе тулыша. Бәлки, монса туктар. Юк, кызыксыну өчен генә әкренәйгән күрәсең. Машина тизлеген көчәйтте дә алга таба җилдерде. Әни, минем тамагым кипте. Су эчәсем килә. Алтынай көйсезләнә башлады. Әни саңа ничарадан бишара гасабиланып карады да, балам, нишлибез соң? Минем дә су эчәсем килә. Тик олы юл уртасында суны кайдан табасың? Чак кына түз инде, диде. Идел дә сусаган иде. Ләкин ул су сорап әнисенең теңкәсенә тияргә теләмәде. Бүген бит нәкъ аның өчен шушында чыгып утырдылар алар. Әгәр дә көйсезләнә башласа, килешеп бетмәс. Ә көн эссе. Кояш аяусыз кыздыра. Җәй авыл халкы өчен кызу эш чоры. Күпләр җиләк җимеш җыя да шуны сатып акча эшли. Акча аяк астында дигәннәре шушы инде. Ата ялкау кеше генә шул муллыктан файдаланмас. Тырышсаң, ярыйсы гына акча эшләп алырга була. Урманга барып, җиләк җыеп аласың да, олы юл буена чыгарып сатасың. Нәфисәнең эшендә алган хезмәт хакы 3 тиен генә шул. 2 баланы ялгыз үстерә. Ире аварияга очрап һәлак булды. Кызы Алтынай, улы Идел хәзер үзләре дә эшкә ярый. Ире үлгәндә Алтынайы әле яңа атлый гына башлаган иде. Икенче балага йөкле булып тул калды. Ирен җир куйнына салып, 2 ай үткәч Идел туды. Шөкер, бирешмәде. Хәзер өчәүләп дөнья көтәләр. Балалар тиз үсә дип уйланып куйды Нәфисә. Былтыр алган киемнәре тузып та өлгерми, бәләкәйләнә дә куя. Шуңа ел сайын уку башланугаларны баштан аяк яңадан киендерергә кирәк. Ә бу инде ару гына акча таләп итә. Ярый әле табигать үзе туендырып тора. Ялкаулыкны җиңеп, җиләген, гөмбәсен җыеп сатсаң, балаларга яңа кием алырга була. Таң белән урманга чыгып киткәннәр иде. Чиләкләре тулгач, өйгә дә кайтып тормыйча, туп-туры юл буена чыгып утырдылар. Иртәгегә калдырсаң, җиләкнең күгәрә башлавы да ихтимал. Ул чакта эшләр харап. Җитәр, котырмагыз. Бер урында утырырга теләмәгән балаларын тынычландырырга тотынды Нәфисә. Нигә тик кенә утырмыйсыз? Әни, без куышты уйныйбыз бит. Тапкансыз урын.
Машина астына керәсегез киләме? Без юлга чыкмыйбыз, читтән генә. Тик кенә утырыгыз, дип боерды Нәфисә. Үткән атнада гына Зөбәрҗәт апагыз нинди хәлгә тарыганын ишетмәдегезме? Юк, диде Идел. Алар да юл буена җиләк сатырга чыккан. Зөбәрҗәт апагыз тулы чиләкләре каршысында утырган. Ике малай сезне кебек янында уйнап йөргән. Шул чак булар янына зур кара машина килеп туктаган. Шофёры төшкәндә сезнең балаларыгыз таш ыргытып машинамны кырды дип бәйләнергә тотынган. Кайчандыр кырылган урынын да күрсәтә ди. Зөбәрҗәтнең коты очкан инде. Ялгызы әзмәүрдәй иргә каршы нәрсә эшли алсын? Юк, сез ялгышасыз. Минем балаларның кулларына таш алганы юк дип бакланырга тотынган. Теге тыңларга да теләми икән. Ремонт өчен 20 000 сум бирергә тиешсең дип үзенекен талкыган төсемсез ир. Ярый бәхетенә күрә ГАИ машинасы үтеп барган. Зөбәрҗәт ярсыган ирдән куркып ГАИны туктаткан. Ничек булганын түкми-чәчми сөйләп биргәч, тәртип сакчылары шофёрның үзенә бәйләнергә тотынган. Зөбәрҗәт чиләкләрен тоткан да абына сөртенә өенә йөгергән. Хәзер юл буена чыгарга да курка. Әниләре сөйләгәне Идел белән Алтынайга тәэсир итте күрәсең. Шундук әниләре янына килеп утырдылар. Уйнап сикерү кайгысы бетте. Ләкин бала барбер бала инде. Вакытны ничектер үткәрергә кирәк бит. Бу юлы Алтынай уен уйлап тапты. Тик әниләрен артык көендермәс өчен урыннан тормый гына уйнаячаклар. Тәүге уен саннарны кушу. Җилдереп килгән машинаның саннарын күреп, шуларны кушарга кирәк. Кем беренче дөрес җавапны әйтә, шул җиңүче. Йөк машинасы күренүгә Идел 3, 5, 9 саннарын әллә кайдан ук күреп алды. Күзе бөркетнеке диярсең, үткер. Күңелдән генә кушты да 17 мин җиңдем дип кычкырырга тотынды. Алтынай сүзсез генә энесе белән килеште. Олга таба юлдан кызыл Нива машинасы пәйда булды. Аның саннарын да Идел әллә кайдан күреп калды. 2, 6, 1. Бу юлы да Идел апасыннан алдарак булып чыкты. 9 мин җиңдем. Алтынай иштән генә ачуланып куйды. Иртә куанасың дип уйлады ул үзенчә. Энесенең тапкырлауга әллә ни шәп түгел икәнен яхшы белә. Шуңа уенның дәвамын үзенә отышлы якка борырга булды. Хәзер икенче тур диде Алтынай. Бу юлы саннарны 2гә тапкырлыйбыз. Уста икәнсең. Идел авызын ышлайтты. Әйдә, кушугына калсын. Юк. Апасының җавабы катгый булды. Бер төрле уен ялкыта. Тапкырлыйбыз. Юлда тагын машина күренде. Аның саннары 2, 5, 1. Идел алдарак күрсә дә, дөрес җавапны таба алмый аптырады. 10 була. Алтынай көлеп җибәрде. Инде мин җиңдем. Тагын йөк машинасы җилдереп үтеп китте. 4-4-0 саннары яхшы күренә иде. 16 дип шатланып кычкырды Идел. Менә дөрес түгел. Апасының авызы йырылды. Ничек инде дөрес түгел? Малай үзенекен талкырга тотынды. 4-не 4кә тапкырласаң 16 була. Шуннан 16-ны 0га тапкырласаң барбер 16. Алтынай математика кагыйдәсен яттан сөйләп бирде. Теләсә нинди санны 0га тапкырласаң барбер 0 була. Безнең очракта 16-ны 0га тапкырласаң 0 була. Син җиңелдең Идел. Үзара бәхәсләшеп утырып, яннарына ак төстәге Волга машинасы килеп туктаганын сизми дә калдылар. Машинадан урта яшьләрдәге ир чыкты. Ул спай гына киенгән, кара чалбар, ялтырап торган туфлидән аппак күлмәк. Сатып алучы белән утырып сөйләшү килешми дип, Нәфисә урыныннан торды. 0 була. Бу машинаның да саннарын кабатласаң дип Идел сүз башлаган гына иде, Алтынай шым дип кулы белән кисәтү ясады. Ир тәүдә чиләктәге җиләккә игътибар белән карап торды, шуннан бер бөртеген тәмләп карады. Бүген җыйдыгызмы? Дип кызыксынды ул. Әйе, диде Нәфисә. Менә әле туп-туры урманнан монда килдек. Яхшы, җиләгегез булай матур күренә. Барысы да өстәгеләр кебек ире. Кызыллармы? Юкса чиләкнең уртасына яшелләрен салалар? Юк, абый, сүзгә Идел кушылды. Барысы да пешкән, тәмле. Ир ихлас елмаеп куйды. Күпме тора чиләге? 500 сум. Әгәр барысы да шундый пешкән икән, алам. Сезнең намуста булсын.
Шиләкнең астын өскә әйләндереп карагыз. Бер яшелен дә тапмассыз. Без кешеләрне алдап йөрмибез. Алам алай булгач. Ир сатулашып та тормыйча 500 сумын Нәфисәгә сузды. Акчаны күргәч Иделнең күзләре ялтырап китте. Менә бит бәхет дигәне, ничек уңышлы килеп чыкты. Озак та утырмадылар, алучысы да табылды. Димәк, Идел бүген өр-яңа кроссовкалар киеп кайтачак. Бу хакта күптән хыялландым алай. Дөресрәге, үткән атнадан бирле яңа кроссовкалар дип 1000 тапкыр кабатлады. Авыл кибетендә күрде ул аны. Шунда киштәдә торган өр-яңа кара кроссовкаларга күзе төште. Игътибар итмәслектә түгел шул. Күзнең явын алып, әллә кайдан ялтырап тора. Сатучы Гөлниса ападан сорап, киеп караган иде, тап-таман. Идел өчен генә теккәннәр диярсең. Ничек килешә? Шуннан соң тынычлыгын югалтты малай. Әни, әйдә шуны алыйк. Миңа яңа кроссовка кирәк. Тегесе аякны кыса дип көн сайын йөдәтә башлады. Ярый, җиләк җыеп акча эшләрбез дә алырбыз дип ятты әнисе. Җиләккә барырга көн туры килми торды. Я әнисе эшеннән бушамады, я кыйып яңгыр яуды. Түземе төкәнсә, кибетне бер әйләнеп кайта. Кергәч тә күзләре иң элек аяк киемнәре торган киштәгә төшә. Теге кроссовкаларны күрсә, эченә җылы йөгерә. Сатучы да аның еш килүенең сәбәбен аңлады күрәсең. Башкалар алып китәр дип куркасыңмы? Дип кызыксынды. Әйе, мөмкин булса читкәрәк алып куйыгыз әле шуларны. Шушы арада акчабыз булачак. Кулга акча төшү белән килеп алырбыз. Гөлниса апаның үтенечен кире какмады. Ярый, калдырырмын. Тик озакка сузалмыйм. Шул кроссовкалар Иделнең тынычлыгын урлады диярсең. Йокларга ятса да уйлары шул хакта булды. Ул шул кроссовкаларны мәктәпкә киеп баруын күз алдына китерә. Мондый матуры бүтән берәүдә дә юктыр ул. Иделнең аягында нинди затлы кием икәнен күрсәләр, классташлары көнләшеп уйларлар мөгаен. Ә Идел җитди кыяфәт белән алар алдыннан ирегенә үтеп китер. Ир җиләкне сатып алды да хушлашып кузгалып китте. Иделнең авызы кулагына җиткән иде. Бүген нинди әйбәт көн булды. Нәфисәнең шатлыгы йөзенә чыккан иде. Ул акчаны ипләп кесәсенә салды. Әйдәгез, кайтып чәй ичик, тамакны чылатып алырга кирәк. Тик Идел генә өйгә ашыкмады. Теге кроссовкаларны башка берәү алардан алда эләктерер дип курыкты ул. Әни, әйдә башта кроссовканы алыйк инде. Гөлниса апа озак көтә алмыйм диде бит. Эй Аллам, Нәфисә уфтанып куйды. Шул кроссовки дип хыялый булдың бит. Әйдә, киттек. Шуны гына көткән Идел бөтенесеннән алда йөгерде. Идел кибеткә иң беренче булып килеп керде. Кергәч тә теге киштәгә карады. Тора, әллә кайчаннан бирле күзе кызыгып йөргән кроссовкаларны берәү дә алмаган. Бәхете бар икән. Апа, менә без килдек. Әйттем бит шушы арада сатып алырбыз дип. Малай шатлыгын яшерә алмый, көр тавышы белән Гөлниса апасына эндәште. Ничек шәп? Сатучы елмаеп куйды. Бүген килеп бик дөрес иткәнсез әле. Тагын шак кына көтөрмен дә бүтәннәргә биреп җибәрермен дип тора идем. Күпләрнең күзләре кызыга шуларга. Миңа сат дип теңкәне корыттылар инде. Шуның өчен үпкәләгән кеше калмады. Рәхмәт апа. Киеп карый торыйм әле, әнием хәзер килә. Гөлниса киштәдә ялтырап торган кара кроссовкаларны алды да малайның кулына тоттырды. Иделнең авызы йырылды. Шатлыгыннан урра дип кычкырып җибәрер иде, кешеләрдән ялды. Ул арада кибеттә халык тагын да ишәеп китте. Әнисе белән Алтынай кергәндә, Идел өр-яңа кроссовкаларны киеп, кып итеп басып тора иде. Барысы да аңа сокланып карый. Мактап талалар. Синең өчен генә теккәннәр диярсең, диде хатыннарның берсе. Әйтмә дә, министр булды да куйды. Мондый затлы кием белән хат бүгеннән кәләш алып бир. Җылы аягыңда туссын. Кибет авылның нәкъ уртасында урнашкан. Монда нәрсә генә юк. Ишектән керү белән бер ягында азык-төлек сатылса, икенче ягында кием салым урын алган. Сатучы бүтән товарларын да биреп өлгерә. Җитез үзе. Тигәлегенә Иделгә кроссовкаларны кидереп, көзгедән күрсәткәнчә генә чират озынайып өлгерде. Кешеләрнең күп булуы бер яктан малай өчен куаныч. Әйдә, күрсеннәр аның яңа кроссовкаларын. Ул таушалы беткән галушын читкә этте дә касса янына барып басты.
Күпме бирергә тиешбез моның өчен? Әнисе кроссовкаларның хакын яхшы белсә дә, нигәдер кабаттан сорап куйды. 490 сум. Менә алайса. Нәфисә 500 сумлык акчаны сатучыга сузды. Калган 10 сумына су бир әле, юкса тамак кипте. Балаңның шатлыгын күрү үзе улы бәхет икән. Бер нинди акчага да алыштырырлык түгел бу якты хисне. Нәфисә шушы хакта уйлап куйды. Ничек кенә арыган булса да, улының шатлыгын күргәч, хәл кирип китте. Алтын айданыс өчен сөенеп бетә алмады. Сатучыга рәхмәт әйтеп, алар өчәүләп кайтырга кузгалды. Гадәттә, яңа кием алгач, аны кибеттән үк киеп чыгып китмиләр. Игә кайткач та киеп, көзге алдында бөтерләләр. Аннан соң салып, күз ияләшсен дип күренә торган урынга куялар. Аннан соң яңа әйберне бер матур чарага, я кеше күбрәк җыела торган җиргә киеп баралар. Әмма Идел бөтенләй түземсез булып чыкты. Шунда ук киеп кайтырга булды. Иске галушын кулына тотты. Өйләренә кадәр аругына араны үтәргә кирәк. Юлында очраганнар күрсен әле аның яңа әйберен дигәннәрдер инде. Бер классташына тап булса, тагын да яхшырак. Әйдә, аларның да эше янсын. Кибет бусагасы аша атлап чыктык дигәндә генә сатучының ярсу тавышы яңгырады. Нәфисә! Нәфисә дим. Туктале? Тукта. Әниләре аптырап кире борылды. Нәрсә булды? Уятсыз бәндә икәнсең ләсә. Көпә көндез кешене алдап йөрисең. Нәфисә көтелмәгән хәбәрдән аптырап калды. Әле генә син дә мин дип сөйләшкән Гөлниса бөтен халык алдында нахак сүз сөйләп тора. Кемне? Нинди алдау дип көчкә әйт алды ул каушап. Белмәмешкә салышма, мошенница. Мин аларны кешегә санап, изгелек кылам. Алары ятсызлар. Малайың салып бирсен кроссовканы. Мә, ал ялган кагазыңны. Ярсыган сатучы 500 сумлык акчаны Нәфисәнең йөзенә үк бирде. Янында торган кызы белән малайының йөзе әллә курыкканнан, әллә уялудан кып-кызыл булды. Әни кеше дә өнсез калды. Идәннән акчаны күтәреп, яктыда караган иде, образец дигән язуны күреп шак катты. Акча чынлап та ялган иде. Йөзендә нур чаткысы калмаган Гөлниса Иделгә кычкырды. Нәрсә карап торасың? Корпыш кулак. Сал тизрәк. Ничек җир күтәреп йөридер мондый адәм актыкларын? Шыгырыннан чыккан сатучы чиратта торган хатыннарга бурылды. Сез күрдегезме? Кара, нәрсә эшләп маташалар. Ялган акча биреп, мине бурычка батырга уйлаганнар. Моңарчы яңа кием белән кутлаган хатыннар шаулашырга тотынды. Әстәгъфирулла, андый уятсызлык телевизордан гына була икән дисәм, Нәфисәне мондый ук кеше дип уйламаган идем. Хәзер кешедә уят та намус та юк. Өстенә эссе су булып кыйлган яман сүзләр хатынның күңеленә кара булып ягылды. Маңгайына тир бәреп чыкты. Тик томалдан нинди хурлыкка калды. Уятыңнан җир тишегенә кирип китхит. Ул шулай да бар көчен җыеп акланырга тырышты. Нахакка гаепләмә Гөлниса. Әле юлда җиләк саткан идем. Алучы шушы акча белән түләде. Мин шуны сиңа бирдем. Аны ялган дип белмәдем дә. Знать не знаю. Ишетәсем дә килми. Товарны кайтарыгыз да күземнән югалыгыз. Иделнең күңеле кырылды. Инде яратып өлгергән әйберен салып бирәсе килмәде. Мондый хәлнең булуына бер ничек тә ышана алмады. Әни, әллә бурыч калыйкмы дип пышылдады ул. Тагын җиләк җыярбыз әле. Ничек кенә кимсетсәләр дә, әни кеше бала хакына дип түзә. Үзенә аждаһа сыман ябырылган Гөлнисага мондый йомыш белән мөрәҗәгать итү түбәнсенүнең ниндие бит. Тик нишлисең? Бала күңелен калдырмыйм дип кенә сорарга базнат итте хатын. Ярый Гөлниса, гаепкә алма. Сине алдым дип килмәдем бит. Үземдә бер катлы кешеләргә үтә ышанучан булганга шулай килеп чыкты. Улыма кроссовканы бурычка булса да бир. Шушы атнада ничек тә түләрмен. Сатучы сөйләшергә теләмәвен белдереп кулын селтәде. Беләсең килсә, ялган акча өчен закон каты. Полиция чакырмаганга рәхмәт әйт. Шаһидлар бар. Шуңа имин аман чакта чыгып китегез. Суны да кире куй. Малайга кроссовкаларны салып, кабаттан галушларын киюдән бүтән чара калмады. Баягына көләш йөзле ягымлы күренгән сатучы аның алдында
bütünley ikinchiga aylandi. O'zi jayinki kibik, o'zi duңгыз сыман simiz ekanlasa sotuvchi. Yerinin ishlaytib aralashgan Gulnisa hozir Idilga ovulda eng yemsiz xotin bo'lib ko'rindi. Yemsiz so'zlar alar kibitdan chiqqanda da uzatib qoldi. Moshenniklar, bitsizlar. Nishik yer ko'tarib yuri ekan andaylarni. Ishowlashib so'zsizgina uran bo'ylab atladilar. Manday xo'rliqdan bigirakda molay g'arlandi. Onun ümitsizlikten torgan boshi iyilgandan iyildi. Yo'l o'ng'ayib bir kimda uchramasaydi deb tiladi ol. Hatto yurt oldinda o'tirgan abillar da onun xo'rliqqa qoluvi turunda biladir. Ana eski galosh kiygan Idil kila deb kudirlar kebik tuyuldi. Bolalarına sezdirmasga tirishsa da Nafisaning ko'ngli osti-ustga keldi. Bigirakda tosh bag'irli ekan bu Gulnisa. Nindigina so'zlar aytib bitirmadi. Bolaning ko'nglini qaytarib tili qurg'iri. Agar u o'zi bilib yolg'on oqsha bergan bo'lsa da bolaning munda ne g'ayibi bor? Shulay deb o'yladi u. Ernib. Tinliqni Oltinoy buzdi. Butun bala shul obzi orqasida kelib chiqdi. Bulay o'zi aybat kishisiman ko'ringan edi. Ayib etani. Nafisa indashmadi. Mine ol shin moshennik. Tegarmashi tishilsa yorrar edi. Idilning oshulu so'zi edi bu. Nafisa ishtangina o'ylanib bora berdi. Bik o'ng'aysiz. Hatto g'irlikdan kishi ko'zina butan ko'rilmaslik halga qoldirdilar bit. Ul erini hozir qo'ydan tobasin. Oq Volga ekaningni xatirlida bit. Tik dunyoda bitgan mandiy mashinalar balki hozir ovuz tutirib jilag oshab o'tiradir. Oldagan kishi ketdi da vassalam. Bolalari bilan anga shu shovulda yasharga bit. Bolalarga qo'shilib uldatiga oldaqshini erlar qorgar edi. Tik yomonlikqa yomonlik bilan javob berib, ele buunlari nig'amagan g'azizlarining ko'nglini qaytarırga demaganlasa, yolg'iz xotinda o'shalu qo'yg'isimini. O'qi yo'li yaqinlashib kela. Nishikda bo'lsa, tag'in krossovkalar olirliq oq shashlarga kerak. Oldagan kishining gunohi o'zine bo'lsin. Xudoy ko'rib tura ol. Nafisaning xatirini abisining aytganlari niq singib qolgan. Kishining ko'z yoshi bigirakda bolaniqi ko'tarilirga erik bermay ol. Kishi ranjitib, ko'z yoshlarini to'ktirib, birovda baxtga erishmagan deb ayta turgan edi ko'pni ko'rgan abi. Nafisa ko'z yoshini to'kmadi albatta. Tik ishtangina siqdi edi. Kishi oldinda bolavu sig'ib, o'zining kuchsizligini ko'rsatirga demagan. Tag'in shuni yaxshi bila. Ovuzing to'liq qon bo'lsa da kishi oldinda tukururga yaramay. Dushmanlar shotlanmasin. Idilda kibitda qizarindi, bo'rtindi, ammo anisi o'zini niq tutqash bir tomchi yashin ko'rsatmadi. Oltinoyda o'zini shoqqina tiyib qoldi. Aniga biz shulay baxtsiz ol. Qizning bu so'zidan ani kishi dirtlab ketdi. Tegi vaqtni bir kishi uchun maktabda yolta bitirdilar. Anga Idilda qo'shildi. O'skash, shul irni o'zim to'qmab ketam. Zihnin jiyib Nafisa g'azizlarini yuvatirga tutindi. Olay deb aytma bolam. Bizni oldagan kishi o'zi baxtsiz. Nishigingda olay? Kishining har kuni so'ngg'isi bo'lishi ehtimol. Oldan seni narsa kutganlarin kim bilsin? Tövbe, agar umring kinat uzilib qolsa, butun gunohlaring o'zing bilan ketacak bit. Tomog'in qirib, ani kishi сөйләвен davom etdi. Jabirlagan kishilardan g'afu o'tinib talgurmayacaksin. Mana shunisi eng qo'rqinishi. Bizga kirisincha ul yerni jillarga kerak. Bizning namus shista, ul o'zina ko'p mavur yigaldi. Yari, shuning bilan unutiq. Yiqlarga yotqash kuni bo'yina yurib o'tirgandanmi, Oltinoyning boshi mindarga tiyuga yiqlab ta ketdi. Nafisa ise yo'qlay olmay uzoq azoblandi. Boshida ming turli o'ylar qo'ynadi. Nega kishilar butanlarga hukm chiqarishga azir turar ekan? Onun hali nakru, onlarga tirishu degan narsada yo'q. Kelgan bala shuning bilan unutilsa yorida bit. Gulnisa o'shitam deb butun ovulga suylab yursa, kishi oldina nechik chiqmak kerak? Idilda yo'qlay olmay yonshidi. Ellan endi o'ylar kela boshqa. Nindi qaharli kun bo'ldi-sun bu? Abid borisida ul tilagancha boraydi. Kutilmaganda g'arligidan qishqirib yillarli qalga tordilar.
күпме хыялланды шул кроссовкаларны алам дип. Инде кибеттен чыгып барганда бүтүн халык алдында кире салдырып алсыннар әле. Шул әйберне алам дип күпме тырышты Идел. Иртәнге 6-да турып урманга бар. 5 чакрым араны җәяүләп үт. Кигәүеннән ширкидән талана җиләк җый. Ничек кенә кыен булмасын, малай көйсезләнеп әнисенә авырлык китермәде. Белә, әнисе үз теләге белән түгел, нужа кушканга балаларын шулай йөртә. Бүтән яшьтәшләре тәмле төш күреп ятканда Иделнең рәхәтләнеп йоклыйсы килми идеме? Бик теләп йоклар иде. Яңа кроссовкалар алам дисәң, тик ятып булмый инде. Түзәргә кирәк дип тынычландырды ул үзен. Дөресен әйткәндә, Идел җиләк җыярга яратмый. Бик мәшәкатьле һәм ялкыткыч эш ул. Беренчедән үзеңне тыя белергә кирәк. Яныңда кып-кызыл җиләкләр түшәлеп ятканда да, ничек шуны ашап карамый түзмәк кирәк. Әгәр берне кабып карасаң, үзеңне туктата алмаячаксың. Ул чакта җиләкләр савытка түгел, авызга кирип торачак. Эш алайга китсә, җиләкне ничек тутырып була? Икенчедән, җиләкне җыясың да җыясың, җиләк һаман тулмый, шул теңкәгә тия. Өстәвенә алтына япасы тикшереп, тәкатен корыта. Тиз генә үзенең кәсәсен тутыра да Идел янына килә. Шуннан энесенә бәйләнергә тотына. Нигә һаман синең савытың тулмый? Мин әнинең зур чиләгенә кәсәмне тутырып җиләк салдым. Синең сыман тиз җыя белмим, дип аккана малай. Мөгаен күбесен үзең ашыйсыңдыр. Кая, телеңне күрсәт әле. Кызарган микән? Алтынай ул якка бик үткер. Аны алдап булмый. Әнә бит ничек сөйләшә. Әйе, әгәр җиләкне күп ашасаң, телең кызара. Мутлашуыңны шуннан да белеп була. Әмма Идел алдашып тормаса да, барбер апасыннан тизрәк җыя алмый. Әнисе дә таләпчән. Пешеп бетмәгән җиләкләрне өзмәгез, иңерләрен кызылларыңна җыегыз. Югыйсә арасында яшелләре булса, сатып алучы алдында уятка калырбыз ди ул. Алтынайга бу сүз җитәгенә кала. Тиз генә кәсәсен тутыра да, энесенә мактанырга тотына. Күрәсезме? Миндә бер яшеле юк. Ә син карап та тормыйча барысын да өзәсең шикелле. Шәп булган, ди ачу катыш Идел. Шуннан апасын үчекләргә тотына. Болай тиз җыя торган булгач, үскәч, сине Әбҗәлилгә килен итеп бирербез дияни. Анда синең кебек үткән кызларны нык яраталар икән. Алар дөньяны хәтәр көтәләр ди. Шул әйткән ди. Алтынай елар шиккә җитә. Үзеңне кияү итеп шул якка җибәрербез әле. Бу сүзләрдән соң апасы үчегә дә бүтән аның янына килми. Әле ярый яңгыр яумады. Төшкә таба чиләк тулган иде. Урманнан кайтканда юл тизрәк үтелгәндәй тоелса да, барбер шулык 5 чакрым ара. Кайтканчы аяк тола. Авылга килеп җиткәч тә, өйгә кирип тормыйча туп-туры юл буена чыгып утырдылар. Малайның барлык уй-хыяллары ул теләгәнчә барысыман иде. Кроссовкаларда үзенә ничек килеште соң? Читтән күзәтеп торган апалар да мактап туя алмады. Җылы аягында тузсын дип теләп калган иделәр бит. Тузды, тузмый. Карпыш кулак кроссовканы салсын дип кенә кычкырды сатучы. Нинди хурлык. Әгәр шул абый ялган акча бирмәсә, бүген көн матур тамамланган булыр иде. Безнең җиләкне туйган шошап, гырлап йоклап ятадыр әле үзе. Идел үз алдына сөйләнеп куйды. Кайчак шундый сәер төшләр керә. Аны барысы да күргәне бардыр мөгаен. Имеш син кайдандыр акча табып аласың. Миллионлап. Әмма син аны тотарга ашыкмыйсың. Бер әйбер дә алмыйсың. Ята бирсен әле дип кенә куясың. Шул чак уянып китәсең дә, моның төш кенә кебек булганын аңлап, уфтанып куясың. Ичмасам төштә булса да, шул акчаны тотмадым дип кияләнәсең. Иделнең хәле моннан да кыенрак. Ул төшендә түгел, өнендә шундый хәлгә тарыды. Ялтырап торган кроссовкаларны киеп карады да, шундук аннан колак какты. Шуңа да кыен. Бик кыен аңа.